Башкортостан мусулмандары Диния назараты исеменен, Башкортостан мусулмандары исеменен Урал тауларындай зур сәлам тапшырырга рөхсәт итегез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Асылап та әле монда әйтеп үттеләр, бик шундай бүген динебез алга бара. Әмма ләкин асылап та фитнәләр тукталмай. Бер ямагатка бүленәләр, икенче ямагатка бүленәләр. Безнең мусульманнарда әле милләтләргә бүлеп беттеләр. Төрле теченияларга бүлеп беттеләр. Шуның өчен без монда килдек, берләшергә, туганлык типләрен ныгытырга, сәламнәребезне җиткерергә. Татар халкы гел диндә алдынгы булды. Шундай мәгърифәтсез халык. Бuna безгә тагын да ошо Ак мәсҗидтән безнең шәкертләребез килеп укыйлар, килеп Башкортстанда имам булып эшләйләр, әлхәмдүлилләh. Бик матур эшләр алып баралар. Мөхәммәдия мәдрәсәһе, Ак мәсҗид мәдрәсәһе Татарстанда гына түгел, хәтта бөтен Рәсәйдә бик мәшһүр мәдрәсәләр. Һәм ашы мәдрәсәгә килеп, сезнең алдыгызда сәламләүгә бик шатбыз. Сакыруларыгызга зур рәхмәт. Башкорт татар халкы туган халыклар, безнең культурабыз бер, динебез бер. Һөйләшәк, безгә переводчиклар кирәкмәй, бер-беребезне аңлайбыз. Бездә бер генә хәреф бүлеп тора. Бер генә алфавит, бер генә хәрефе безнең рәсмисе башкортлар татарлар. Шуның өчен бергә булайык, туган булайык, бергәләшеп, ябышак ала бирһә, без тауларда да әйләндереп алырбыз ала бирһә. Рәхмәт.